Динар апа, сіз нешенче жылда Россия чемпионы булдыгыз? Мен 13 yaşta buldum чемпион России. Ал нинди шәһәрдә булды? Yarışlar Arzamas şehrinde buldu. Biz anda Tatarstan komanda bilen bardık. Lichniy zachotda da, komanda zachotda da biz birinchi o'rin oldik. Siz necha yoshdan fехтование bilan shug'ullanasiz? Men 8 yoshdan fехтованиега keldim. Meni birinchi trener da maktabdan oldi, kelib oldi. Men borarga не хотела, но benim әтием фехтование bilen шөгыльләнде и мен моны белеп, аннары инде килдем. Динар апа, сез ярышларга әзерләнеп, фехтование белән шөгыльләнеп, сез мәктәпкә йөрмәдегезме әле ул? Тренировкалар бик күп иде, ләкин мин спорт мәктәбендә укыдым и барысыннан да өлгерә идем. Ярыш вакытында кайсы очракта очко бирелә? Рапира белән фехтовать иткәндә күкрәккә һәм аркага тиергә кирәк. Махсус форма киесез, шулай бит? Ие, без саклый торган форма киябез, биткә маска киябез һәм аякка гетры белән кроссовки. Спортчыларның формалары нәрсә белән аерыла? Һәрбер спортсменның киеменә илнең әлеме куела һәм фамилия. Сез хәзер ярышларда катнашасызмы? Юк, мин хәзер тренер белән булып эшлим. Бик зур рәхмәт, сау булыгыз. Сау булыгыз. Зөлфия апа, сез ничә ел тренер булып эшлисез? Мин 33 ел бу школда башта үзем уйнадым. Анарсын балаларны үзем уже уйнатам. Үзем уйнадым дидегез. Ничә яшьтән йөри башладыгыз? Мин үзем фехтованиедә 5 класстан килдем. Миңа 11 яшь иде. Мине шул дәрестә, физкультура дәресеннән минем шул беренче тренерым алып килде бу школга. Мин аннарсын инде менә үзем заниматься итә башладым. Уйный башладым. Аннарсын инде менә хәзер Аллага шөкер монда үзем 33 ел эшлим. Нинди ярышларда катнашканыгыз бар? Мин үзем бәләкәй чактан ук башта бу школдагы үзебезнең соревнованиедән иттем. Аннарсын инде йөри башладык. Икенче городка чыга башладык инде. Беренче үземнең барган соревнование минем Йошкар-Олага булды. Беренче ярыш сез нәрсәгә итерде? Мен үземнең тормышымны фехтованиемә бәйләргә булдым. Шуннан соң мин балаларны фехтованиегә өйрәтәм. Менә бу медаль авыр да, матур да. Бу медаль кемнеке? Бу медальне безнең Гарифуллина Регина кайтты. Ул первенство Европаның медале беренче урын. Менә Ю-23 дигән моды яшьләрдә без уйнап ниттегендә Мансысы һәм Мансысы тоже Европада икенче урынны алып кайттылар. Монда бар медальләр первенство Россия. Менә монда бер генә түгел, монда әллә ничә. Аннан соң Приволжский федеральный округ безнең ел сайын уза. Монда шундый медальләр инде күп безнең. Зөлфия апа, минем дә фехтование белән шөгыльләнәсем килә. Мин дә сезгә килә аламмы ул? Әйе, килә аласың. Без балаларны 8 яшьтән нитәбез инде монда тренировать та башлыйбыз. Сиңа да урын бар, сине дә тренировать итербез. Кил. Без көн сайын шушы школда балаларны көтәбез. Бик зур рәхмәт, сау булыгыз. Сау бул. Кем белә, бәлки мин дә бу мәктәпкә килеп, кулыма рапира алырмын.